Укытучы, мәктәп. Бу ике сүз күңелемдә яши янәшә. Мәктәбем дип әйткән чакта, укытучым дип йөрәк эндәшә. Укытучы, кирәк чакта җитез дә син, тапкыр да син. Кирәк чакта сабыр да син, батыр да син. Бик җаваплы авыр синең хезмәтеңдә, тиешенчә күрсәң иде хөрмәтеңдә. Булган чакта сезнең кебекләр һәрбер кеше табар үз юлын, һәрбер кеше табар үз җырын, күмелеп калмас алтын бөртекләр. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, якты тыныч тормыш, безнең сезгә әйтер шул сүзләр. Алда әле Ходай насыйп иткән шактый гомер бардыр яшәсе. Тик бәхетләр көтеп торсын диеп, килә бүген сезгә дәшәсе. Котлы булсын күркәм бәйрәмегез, саулык теләп, зурлап дәшәбез. Игелекле хезмәтегез өчен, хөрмәт тоеп, озак яшәгез. Хөрмәтле укытучыбыз, сезгә булган хөрмәтебез яши безнең йөрәктә. Чәчәкләрнең хуш ислесе чын күңелдән бүләккә. Хөрмәтле укытучыларыбыз, гасыр белән бергә атлап барырдай, заманга лаеклы алмаш әзерләүдә сез искиткеч җаваплы, олы эш алып барасыз. Тынгысыз һәм катлаулы, әмма изге һәм абруйлы хезмәтегездә уңышлар гына юлдаш булсын. Бәйрәм белән!